Без республикала зурлыгы буенча икенче кала Стәрлетамакта. Башкортса һөйләшә беләһегезме? Урыс, Суваш, Мордва һәм башка милләттәр башкорт, татар телендә һөйләшергә, ул телләрне белергә тиешме? Ошо һорау менән без Стәрлетамак халкына мөрәҗәгать иттек. Һез башкортса һөйләшәһегезме? Не умею, дорогой. Очень бы хотелось, живу в Башкирии, но понимаю чуть-чуть так разговорную речь. А вы татарка? Нет, нет. Вы русская? Русская. А скажите, вот русские, мордва, чуваши, которые проживают у нас в республике, они обязательно должны знать башкирский и татарский язык? Может быть, для общения и нужно. Ну, мы, в общем-то, разговорную речь-то знаем. И сами там халярничек. В общем-то, это ведь знаем. Поэтому, как бы, можем общаться. Я считаю, что это самое главное. Поздороваться, спросить, как дела. Башкортса һөйләшәһегезме? Сөйләшмәйбез, к сожалению. А вы татарка? Я татарка. А вы на татарском говорите? Очень редко в домашней обстановке. А татарса нинди һүзләр белән? Ну, күп беләм. Татарша. Вот у меня дочка прекрасно знает. Она говорит у меня. А вы в основном общаетесь на русском, На да? русском, да. А почему вот на своем родном языке не общаетесь? Не всегда это, как бы, наверное, нуждаемся в этом. Главное, что понимаем. А ваша дочка говорит на татарском языке? Она говорит. Говорит. Она говорит, потому что она большую часть времени провела с бабушкой, с нянейкой. Когда проводят большую часть времени с более пожилыми, которые постоянно общаются на родном языке, естественно, они без проблем могут. Һеҙҙең ғаиләлә аралашу татар телендәме, әллә урыс телендәме? Безнең мин в основном татарча, конечно, аларга дәшәм. Татарча дәшәм, но алар миңа урысча дәшәләр. Сөйләшергә тиешләр, конечно. Тиешләр. Үзләренең туган телләрен белергә тиешләр. Ә нишәп өйрәтмәнегез? Өйрәтеп булмый, аларны яшь вакытта без эштә булдык, алар садикта булды. Мына школларда мына татар башкорт телен кертәләр бит. Кертәләр, минең бәләкәй, конечно, ике внучканың берсе, ул татарча очень заинтересован була. Минәрдән яшьрәк вакытында гел минәрдән итте. Нәнәй мына шушы нәрсә була, нәнәй мына бу сүз нинди була, нәрсә була, мин анарга вещи переводить итеп, как-то интересовался на этим. А хәзер то ли зурайды, то ли нәрсә, то ли минәрдән аерылдылар, хәзер минең белән общение әз. Димәк, кияүгез урыс булгас, балаларыгыз да татар урысча һөйләшә. Урыска әйләнделәр, действительно. Жаль. Татарча һөйләшәһегезме? Әйе. Татар язучыларын беләһегезме? Чё? Татар язучыларын беләһегезме? Не, только башкирских. Нинди башкорт язучыларын беләһегез? Зайнаб Биишева, Мустай Карим. Все? Можно я по-русски расскажу? Ну, это вот эти все нации, которые у нас живут в Башкирии, должны, ну, каждый свой язык должен знать, и особенности русские, мне кажется. Ну, свой родной и русский. А татарча сөйләшәбез? Татарча? Нет. Һез нисек уйлайһығыз? Башкортстанда яшәгән урыстар, суваштар, мордвалар һәм башка милләттәр алар башкорт татар телен белергә тиешме, һөйләшергә тиешме? Белергә тиештер инде ул, шулай дип уйлыйм мин. Һөйләшәгә килгәндә. Һеҙҙең исемегеҙ нисек? Шәйхетдин. Шәйхетдин агай, һеҙ нисек уйлайһығыз? Мына Башкортстанда яшәгән урыстар, суваштар, мордвалар һәм башка милләттәр Түгел, рустар. Рустар, мордвалар, сувашлар һәм башка милләт кешеләре башкорт татар телен белергә, шул телләрдә һөйләшергә тиешме? Ну, бундай определенно ведь кешене заставить никак невозможно. А при желании мөмкин. Если әгәр дә кеше будет һөйләшергә теләй икән башкорт телендә,
Беркем дә каршы түгел. Димәк, мотлак көчләп өйрәтеп булмый. Көчләп өйрәтеп булмай. Көчләп баланы ла бер нәмәгә лә өйрәтеп булмай. Только по желанию. Ә һезнең балаларыгыз башкортча һөйләшәме? Һөйләшмәйләр. Ейәндәрегез, Ияндәр тоже һөйләшмәй. катыныгыз, Минем хатыным рус. Башкортча сөйләшәм. һезнең гаиләгездә аралашу нинди телдә? Башкорт телендә һөйләшәбез. Ейәндәрегез башкортча һөйләшәме? Биянем әле бәләкәй, әлбиттә, ни башкортча һөйләштергә уйлыйбыз. Әле 2 яшьләрем кына. Тимерхан исемле.